Яраткан Камал театр белән инде ничә еллар дәврендә бергә эшләп, бергә дус булган бу чорда аның стеналарының кытыршылсына, аның утыргычларының йомшак бархытына, аның буфетындагы итсез эчпишмакларына, аның театрның актерларының, режиссерның йомшак тавышларына үлеп гашыйк булып беттем һәм инде бу елда шул мәхәббәтнең апогее булып, монда минем тагын бер хыялым чынга ашты. Без монда кыскаметражлы нәфис фильм төшердек. Инде 110 еллыгы белән яраткан театрым тагын бер тапкыр котлап, менә монда яши торган, әйтеп бетергесез ниндидер җылылык һәм әйтеп бетергесез үстерә торган, ниндидер өскә алып менә торган, халыкны өскә алып менә торган энергетиканы югалтмаска теләр идем. Рәхмәт сезгә.